Исәнмісіз эфирда яңалыклар шығарылышы студияда Роза Хабибуллина алға таба қойбір темалар турында. Қойбір бақшашылар май айында ташламалы транспорт карталарынан kullanıla almayacak. Ne için? Sebeplerin Güzel Gabdullina açıkladı. Су салқын температурасы небары 17 градус, су құйынырға әлі ертәрек. Геміс қызметкерлері суда рейт өткәрді. Бұл хақта толырақ Лейсен Ханова. Бақшашылар оңыш үшін біршіла синоптиклар хава тұрышы үзгәрі деп хабар етті. Бірнеше ез шәһәрдәшебез май айында бақшаларына барғанда тошламалы транспорт картасынан куллана алмаячак. Олар ел дәвамында әлеге картаны файдаланмаган, бары тик бақшага йөрер өчен генә алырга теләгән. Әмма соң тотынганнар бақша сезоны 2 атна элек башланды. Олар һаман да картасыз. Сәбәпләрен Güzel Gabdullina ачыклады. Материал ярдәм күрсәтү үзәгендә зур чиратлар апрель айында булган. Май айында гариза язучылар исә ташламалы карталардан июньдә генә файдаланасын беләләр. Чөнки счетка акчаны һәр айның 9-на кадәр салырга кирәк. Әлегә бакчачылар акча түләп йөри. 65 рублей пока не платим, потому что еще не получили, поэтому приходится платить. Это очень удобно, транспортная карта. Мы же пожилые люди, нам врач нужен иногда, таблетки нужны в аптеку. Поэтому приходится ездить. Инде апрель айында у гариза язучылар да транспорт карталарын һаман алмаган. Материал ярдәм күрсәтү үзәге үз ягыннан барысында вакытында оештырган, әмма Акбарс банкта тиешле 2 атна эчендә карталарны әзерләп өлгермәгәннәр. Акбарс банк белгечләре безгә хат аша җавап язды. Алар аңлатуынча, банкка карталарны чыгарыр өчен әзерләнгән пластик материал вакытында килеп җитмәгән. Киләсе атна азагына кадәр алар карталарны тапшырып бетерергә уйлый. Белгечләр уңайсызлыклар өчен гафу үтенә. Кызганыч май айында карта счетына акча салып булмый. Ай азагына кадәр җәмәгать транспортында йөргәндә аны электрон кошелек итеп файдаланырга мөмкин. Бу очракта 2 сум күләмендә ташламау каралган. Güzel Gabdullina, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Кама елгасында су температурасы небары 17 градусны тәшкил итә. Бу коену өчен уңай температура түгел ди кеше көймәләр инспекциясы хезмәткәрләре. Тик шулай да су керүчеләр бар. Бәхетсезлек очракларын кисәтү максатыннан бүген кеше көймәләр инспекциясы хезмәткәрләре халык күп була торган урыннарга рейдка чыкты. Лейсен Ханова репортажы. Біз кіші көймәләр инспекциясы суднысында халық көп йөри торган, шулай да рәсми рәвештә пляж буларак теркәлмәгән ГЭС бистәсендәге яр буена юлыбыз. Берегите себя и своих детей, не оставляйте детей без присмотра. Коену сезоны әле рәсми рәвештә ачылмаган, ләкин шуңа карамастан күргәнегезчә яр буенда халык шактый. Аларны тирә-якның пычрак булуы да, су төбенең әле каралмаган булуы да куркытмый. Яр буенда уллар күзәтүеннән башка йөрүче мәктәп укучылары шунда ук игътибарны җәлеп итте. Алар инде су кыйнып чыгарга да өлгергән. Су салкын, бирдә коткаручылар да, медиклар да юк, тик балалар моның куркыныч булуы хакында уйланмый ди ГИМС хезмәткәрләре. Вот дети без присмотра одни, я смотрю, бегают, родители на работе, а дети без присмотра на воде. Это тоже чревато может кончиться. Рәсми төстә коену сезоны 1 июньнән генә ачылачак. Коткаручылар әлегә су кермәскә киңәш итә. Су кергә әле иртәрәк дип уйлыйм. Су салкын, пычрак әле җылынып бетмәгән. Пока әле кояшта гына кызынабыз. Шәһәрдәге рәсми пляж Фикрат Табиев исемендәге яр буенда да халык шактый. Коткаручылар шәһәрдәшләргә монда да суда иминлекне тәэмин итү өчен мөһим булган кагыйдәләр турында искәртте. Балаларны күз уңыннан ычкындырмаска, ишкән хәлдә суга кермәскә, коену сезоны башлангач рөхсәт ителгән урыннарда гына су керергә. Лейсен Ханова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Кызу көннәрне алмашынучан һәм болытлы һава торышы алмаштырачак. Бу атнада синоптиклар суыта ди. Яшен көчле яңгыр булуы, боз яуы ихтимал. Бакчачыларның күбесе май җылысына алданып үсентеләрне ачык һавага күчереп утырткан. Уңышны ничек саклап калырга бакчачылар белән хәбәрчебез очрашты. Помидорлар теплицада, кыярлар ачык һавада, Салаховлар ел сайын шулай утыртабыз диләр. Кыярларны эсседән дә, суыктан да саклар өчен айрым ысулда уйлап тапканнар. Банк астында туңмыйлар. Шунда һәр елны шулай утыртабыз, һәр елны шулай үсәләр. Помидорларны теплицага 29 апрельдә утыртабыз. 30 елдан артык тәҗрибәсе булган бакчачы Разия Яушева табигать билгеләренә игътибар итә. Помидорларны ачык грунтка шуңа нигезләнеп чыгара. Менә балан качан чәчәк ата. И улсы, утыртабыз грамга. Пока куркыныч. Балан чәчәк аткач туңдырмый. Туңдырмый. Һәр вакытны шулай иттерәбез.
Kişir hem şigindир soğuklarga şıdam kebiste tamır jiberip ilgirse şulay kurkыныş yok değil. Sinoptiklar ise üst şiratında ısı arkasında ştorm turunda kisete. Bugün Respublika boyunca urunu bilen 34 gradus жылıydı. Jimgadan başlap ise hava temperaturası düşeşek 11-16 gradus жылılık kütüle. Atna devamında kışlı jil, yeşin, yangır hatta buz yağığı da ihtimaldi sinoptiklar. Güzel Gabdulina, Fənis İhsanov, Yanılıklar. Мулланур Вахидов исемендәге 2-нче гимназия каршында эшләп килүче экспрессия бию ансамбле «Планета искусства» дип исемләнгән халыкара фестиваль бәйгедә җиңү яулады. Әлеге бәйгенең төп максаты Россия һәм башка илләр арасында иҗади хезмәттәшлекне ныгыту, халыклар традицияләрен таныту. Ул инде 9-нчы ел рәттән оештырыла. Экспрессия ансамбле фестивальдә бер юлы 3 бию тәкъдим итте. Алар барысы да милли юнәлештә иде. Җиңүчеләр белән Ләйсән Ханова очрашты. Җиңүчеләр өчен гадәти көннәр хәзер укыйлар, аннары гадәттәгечә репетициялар. Ерак юлдан кайтып ял итәргә өлгергәннәр инде. Тик эмоциялар күңелдән китми. Поездда 3 көнлек юл авырлыгы да бәйгедә җиңүдән соң онытыла икән ди алар. Нәтиҗәләр куанычлы. Балалар чыгышы 1 һәм 2 урыннар грант белән бәяләнгән. Без үзебезнең Татарстанны һәм Чаллы шәһәрен күрсәтеп киттек. Без туган як биюен күрсәттек, безгә бер дә авыр булмады. Конкурста җиңер өчен бик күп эшләргә кирәк һәм үзеңне жәлләмичә гел биюгә йөрергә кирәк. Без 2 көннән артык бардык. Бик авыр булды, ләкин миңа Сочи бик ошады. Экспрессия ансамблены 2 яшьтән алып 15 яшькә кадәрге балалар йөри. Сочига 50ләп кеше барганнар. Фестивальдә 3 бию күрсәткәннәр. Алар барысы да милли юнәлештә. Халкыбызны башкаларга да таныта торган. Большая вера наших родителей, к нас самих, сила, усердие, труд, огромный труд наших детей. Вот это все, мне кажется, приносит и вот такие маленькие плоды для нашего ансамбля. Ансамбльнең бу беренче генә җиңүе түгел, соңгысы да булмасын. Биючеләребезне инде киләсе елга шушы халыкара фестивальгә чакырганнар. Ул 2020 елда Италиядә узачак. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 15 майда сәхәр 1 сәгать 19 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 19 сәгать 35 минутта башлана. Дини китапларда Рамазан аенда күк һәм җәннәт ишекләре ачыла, җәһәннәм ишекләре ябыла. Иң азган шайтаннар багаулар белән бәйләнеп куела дилгән. Шуңа да бу айда кылган яманлыклар өчен гафу үтенергә, ураза тотарга кушалар. Кемдә кем ураза тотучыны ошатса, аңа ураза тотучыга бирелгән хәтле әҗер савап булачак. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бүгенге менәшләр, мин сезнең белән сау булашам. Иртәгә очрашканга кадәр. Центр занятости организует обучение работников предпенсионного возраста в рамках национального проекта «Демография по принципу субсидирования расходов на образовательные услуги». Телефон 52 52 75. Европейский подход к лечению аденомы и простатита. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10. Платишь за связь больше 300 рублей в месяц. Пора сменить курс. Новый тариф «Все хорошо» с безлимитным интернетом и 1000 минут на звонки всего за 6,5 рублей в день. Закажи сим-карту на сайте start.leтай.ru. Балтателеком. Город Казань. ОГРН 103 163 021 31 20.